Дуслар, безнең кадерләребез, исәннәрмесез? Мунча ташы YouTube каналында кабаттан бәйге шоу проекты һәм бу проектта без артистларны төрле бәйгеләрдә катнаштырып интектерәбез. Театр безне яшәртә, фикер йөртергә өйрәтә дигән девиз белән яшәүче дустыбыз Туфан Миңнуллин исемендәге Түбән Кама татар дәүләт драма театры артисты, саф татар җегете Юрий Павлов. Исәнмесез. Исәнме, Юра. Юра, син ничә ел эшлисең инде театрда? 14 ел. Ага, иң яраткан ролең нинди синең? Тамашачы кабул иткән рольләрнең һәммәсен дә яратам. Бик төпле фикер, әйбәт, молодец. Юра, син бит инде текстлар күп ятларга туры килә театрда эшләгәч. Сиңа бер әкият укып китәсем килә, игътибар белән тыңла. Татар халык әкияте кемгә бүләк дип атала? Бер вакыт кояш елның дүрт фасылын, көзне, кышны, язны һәм җәйне үзенә чакырып алган. Сезнең кайсыгыз матуррак, кайсыгыз эшкә батыррак, шуңа бүләк бирәм дигән. Ә бүләк бик затлы икән. Уч тутырырлык йолдыз бирергә уйлаган кояш. Сүзне башлый көз. Үзегез яхшы беләсез, мин бөтен басуларны уңышын җыйдым, бар дөньяны алтынга күмдем, кошларны җылы якка озаттым, балаларны мәктәпкә җыйдым, бүләк миңа тиеш. Әллә мин эшләдемме аз, дип сикереп тора яз. Мин барлык карларны эреттем, басуларга иген чәчтем, кошларны чакырып кайтардым, агачларга яфрак ярдырдым, болыннарны чәчәккә күмдем. Арада иң матуры да, иң булдыклысы да мин, дигән ул. Ай-яй дигән җәй. Мине тыңлагыз әле, мин дөньяда яшеллеккә күмәм, чәчәкләрне үстерәм, игеннәрне өлгертәм, җимешләрне пешерәм. Әллә мин иң матуры түгелме дигән. Артык күп түгел минем эш, дип тыйнак кына кыш. Мин җирне ял иттерәм, киләсе уңыш өчен карлар ташыйм, дөньяны аппакка буйыйм, балаларны чана, чаңгыга шуырга чакырам. Мин дә ямьсез түгел. Минем чыршыларымны, кар бөртекләремне, мамык бәсләремне яраталар. Тыңлап, тыңлап торган да кояш бүләкне бу дүртесенең берсенә дә бирә алмаган. Йолдызларны ул күккә сипкән. Әнә, барыгызга да, дигән. Йолдызларның елның бер фасылы да үзенә ала алмаган. Алар һәрвакытта яз да, җәй дә, көз дә, кыш та балкып яналар. Исеңдә калдырдымы, Юрий? Әйе. Менә шы әкиятне син хәзер киләсе кунакка сөйләргә тиеш. Аңладың? Киләсе кунагыбыз ул авылдан чыгып киткәндә, аңа әти-әнисе, кызым шәһәргә барып кеше көлдереп йөрмә дип үгет нәсихәт бирә. Ләкин бу театрда кеше көлдерә алмасаң, эшләп булмый. Мунча ташы театрының артисты Айгөл Галиуллина. Хәерле кич, дуслар. Айгөл, син бит инде Юра белән таныш. Таныш. Ә ничек, кайда таныштыгыз дигәч? Без Туфан Миңнуллин исемендәге Татар дәүләт драма театрында бергә эшләдек. Айгөл, алайса Юраның сиңа бер-ике сүз әйтәсе килә. Тыңлыйбызмы? Тыңлыйбыз. Юра, рәхим ит, әкиятне сөйлә. Әйе, аңладым. Айгөл, менә бер көнне кояш үзе янына 4 ел фасылын чакырып китергән дә әйткән: "Кайсыгыз үзе турында яхшырак, дәрәҗәлерәк үзен күрсәтә, үзе турында сөйли, шуңа мин бер уч тутырып бүләк бирәм, йолдызлар бирәм", дигән. Беренче булып көз фасылы сөйләргә тотынган. Менә минем кебек алтын байлыкка күмеп, уңышлар биреп, халыкны сөендергән ел фасылы юк ул, шуңа күрә мин беренче урында булырга тиеш дип мактанган. Икенче булып яз вакыты тотынган. Мин бит инде яшеллеккә күмәм бөтен дөньяны, чәчәкләр үсә, минем белән кешеләр сафлана, матурлана, хозурлана дигән, миңа тиеш беренче урын дигән. Җәй тотынган, җәй көне бит инде балалар сөенә, рәхәт, эссе, кояш, су коенабыз, җиләк ашыйбыз, гомумән рәхәт минем белән дигән. Шулай итеп кышка вакыт җиткән. Кыш көне балалар чаңгыда шуа, тимер аякта шуа, тирә-юнь бик матур дигән. Һәрбер ел фасылы үзенчә матур инде, шулай да кыш үзен бик каты мактаган. Кояш әйткән: һәрберегез үзегезчә матур, берегезне дә аерып күрсәтәсем килми, шуңа күрә мин йолдызларны күккә сибергә булдым, дигән. Менә шуннан соң йолдызлар күктә менеп торалар инде. Юра, син мине дә арттырып сөйләдең моны. Тикмә генә театрда эшләмисең. Юрий Павлов. Яратам арттырырга. Айгөл, син дә калдырдыңмы? Әзрәк. Син бу әкиятне киләсе кунакка сөйләргә тиеш. Мин аңладым инде. Татарстан дип аның теле ачыла. Шуңа да аның кумирлары Салават Фәтхетдинов, Нәфкать Нигъмәтуллин, Филүс Каһиров. Һәм шуларга ошатып, ул да Башкортстаннан Татарстанга күчеп килә. Аяз Гыйләҗев исемендәге Яр Чаллы Татар дәүләт драма театры артисты Марсель Мөсәвиров. Сәлам, Марсель! Хәерле кич, хәерле кич. Марсель, син бит әле Күңел радиосында да эшлисең. Әйе. Шулай булгач, сиңа Айгөл интервью әзерләгән. Шулаймы? Интервью аласың Айгөлдән? Мин аламмы, ул миннән аламы? Юк, ул сиңа әзерләгән текст, әкият һәм ул әкиятне сиңа сөйләп китәчәк. Син ул әкиятне исеңдә калдырырга тиеш. Ага. Аңлашылды? Ярар, аңлашылды. Айгөл әзер? Киттек. Ел фасылларын кояш үз янына кунакка чакырган да һәм әйткән, Сез ничек уйлыйсыз, кайсыгыз менә яхшырак? Һәм көз әйткән, мин шундый сары, мин матур дигән. Шуннан соң кыш әйткән, миндә бөтен җир ак, мин барысыннан да яхшырак дигән. Аннан соң яз мактанган, Миндә җылы чәчәкләр, мин бар барлык ел фасылларыннан да лучшерак дигән. Ә шуннан соң җәй килеп әйткән, ну, җәй барыбер да әйбәтрәк, потому что җәен җылы дигән. Кояш боларга җавап итеп әйткән. Мин хәзер бөтен йолдызларны җыям да учыма и күккә сибәм. Алар лучшерак дигән. Исеңдә калдырам. Кем лучшерак, кем юк икәнен. Ник истә калдырырга дим, чөнки син бу әкиятне киләсе кунакка сөйләргә тиеш. Исеңдә калдыр. Ярар, истә калдыру да озак гына. Хәерле бетсә ярар. Дальше. Сразу кит. Монда? Чакырырга кирәк. Әйе. Дөрес бастым. Кем кем чакыра? Раннур. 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 Бас кереп. Белә торгандыр инде бу әкият. Юк, моны бер кем Калашников автоматы минутына 600 пуля ата ала. Ә ул минутына 700 хәреф әйтә ала. Мунча ташының яшь артисты Раннур Аухадия. Исәнмесез диеп башлыйк әле танышуны шулай башланган. Исәнмесез диеп берәү дәшсә күңел түре шуңа шатланган. Исәнмесез, исән яшисезме? Ничек үтә икән көнегез? Көнегезне зур уңышлар теләп, кайнар сәлам кабул итегез. Хәерле кич. Мин генә 700 хәреф әйтә ала дип әйтмәдем. Беләсеңме, Раннур, сиңа Марсель шундый матур әкият әзерләп килгән. Һәм бары тик сиңа гына сөйлим ди. Әйе, тыңлыйм әйдә. Тыңлыйсыңмы? Давай. Марсель, әзер? Әзер, тотынып басып тор. Җыгылып китмәс өчен. Кояш ел фасылларын үзе янына җыйган да һәм кайсыгыз яхшырак дип сораган. Һәм инде алар сөйләп киткәннәр. Көз әйткән, мин иң яхшысы, чөнки мин менә алтын төсләргә мин бай дигән, шуңа мин иң яхшысы дигән. Аннары инде кыш әйткән, мин ак карлы, чиста, саф күңелле дип әйткән, шуңа мин иң яхшысы дигән. Яз әйткән, мин инде кешеләргә, барлык дөньяга җылы китерәм. Мин килгәндә чәчәкләр ата дигән. Мин шуңа иң яхшысы дигән. Һәм инде җәй әйткән, мин иң җылы вакыт, мин җылытам да, кыздырам да, күңелләрне юатам дигән. Кояш уйлап торган торган да, кайсын иң әйбәте дип әйтергә белмәгәч, менә мин хәзер барлык йолдызларны күкләргә чөям, кайсыгыз шуны күбрәк җыеп ала, шул яхшырак дигән. Тикмә генә күңел радиосында эшләмисең икән. Юры сыман арттырырга яратасың. Айгөл алай ук сөйли алмаган иде сиңа. Син җылмаеп торма, исеңдә калдырдыңмы моны? Калмады. Хәзер бу әкиятне син киләсе кунакка сөйләргә тиеш. Яхшы сөйлибез. Рәхмәт. Следующий. Теле булмаса, аны карга күптән күтәреп киткән булыр иде. Тик ул каргаларга бирешми, чөнки ул шәп телле алып баручы. Рушат Зиннатов! Бик зур рәхмәт алкышларыгызга. Хәерле кичләр, дуслар. Үзем сорап алам, чакырсалар, әйме? Әйе. Безнең Рандор сиңа шундый матур әкият әзерләп килгән. Тыңлап китик әле. Рәхмәтләнеп тыңлыйм. Менә кояш бөтен ел фасылларын үз ягына җыйган да, үз ягына җыйган да, хәзер сезнең арагыздан ди иң яхшы ел фасылын сайлап алам дип әйтә. Иң беренче булып җәй. Җәй бит инде ул эссе, кояшлы, урман басулар, чәчәкләр ата, кошлар очып йөри. Җәй шулай дип мактана инде, үзен мактаган. Ага, ярар дип кояш моны ишеткән. Икенче ел фасылы булып килгән яз. Яз бит инде ул теге яңгырлар ява әзрәк, гөрләвекләр киткән вакыт димә. Яз да үзен мактаган. Ярар дип әйтә ди кояш. Алга таба барабыз, икенче ел фасылыннан история хәзер. Икенче ел фасылы безнең көз. Көз бит инде ул агачлар үсеп утыра, яфраклар коела. Кояш әле теге бик салмак кына җылыта. Юк, көзен дә тыңлаганнар. Хәзер инде килеп җитә кыш. Кыш бит инде ул салкын, бураннары белән үзенчә мактанган инде менә мин карлар яудырам, җилләр, давыллар дип әйтә дигән инде. Бураннар уйнатам дип әйтә ди. Ярар дип тыңлап торган да моны кояш бөтенесен җыйган да, күккә аткан, бөтенесен җыеп алган да, сез барыгыз да молодцы дигән. Так, аңлашылды, әйе. Монда бөтенесе дә молодцы була инде, әйеме? Шәп, шәп, барысын да яратабыз инде фасылларны. Барысын да яратабыз, әйе. Ага, все, аңлашылды. Исеңдә калдырдыңмы? Бөтен сүзендә. Чөнки моны киләсе кунакка сөйләргә кирәк. Үзгәртергә ярыйчак. Юк инде, менә ул нәрсә. Әйе, все, аңлашылды. Нәкъ шулай дөрес икән. Әйе. Күп артистлар мәхәббәткә, сагынуга, кошларга багышып җыр җырлыйлар. Ә бу шәхес үзенең трикасына багышлап җыр җырлаган кеше, чөнки ул җырчы гына түгел, ә юморист та. Мунча ташының абруйлы артисты, Татарстанның атказанган артисты Рөстәм Рахманкул Козгынчинский. Хәерле Саулармысыз? Исәннәрмесез дип әйтсәң, әллә ничек килеп чыга. Шуның өчен саулармысыз? Исәнмесез дип әйтсәң. Бик матур, озак Сәлам, сәлам. Сәлам, сәлам, исәнсез. Рөстәм абый, сиңа менә Рушат әкият әзерләп килгән. Китәм. Һәм бар тик сиңа гына сөйлим, берсенә дә сөйләмим ди. Тыңлыйбызмы? А как же? Мин оныклар да әкият сөйләмим хәзер, мин үзем сөйлим аларга. Тыңлыйбыз. Менә Рөстәм абый шундыйрак дөнья гына түгел, тормышта җир шарында булган күренеш. Менә без барыбыз да яраткан кояш. Кояш башын кашып утыра дигән кайсы ел фасылы иң шәп икән дип шулай бит. Ул барыбыз да беләбез кышны, язны, җәйне һәм көзне. Хәзер инде ул шундый бәйге игълан иткән, һәрберсе үзенең плюслары турында сөйләргә тиеш булалар инде. Һәм Уңай яклар турында. Уңай яклар турында. Җәйдән башлыйбыз, җәйне бит иң яратабыз барыбыз да. Җиләк җыябыз. Җәйдә җиләк тә җыябыз, җәй үзе турында сөйли. Менә бөтен дөнья ямь-яшелдә, җиләкләр кып-кызыл, барлык рәхәт чак кеше кызына, туңучылар да бар. Бу азак җәйләр белән төрлечә бит шулай бит. Җәйнең үз рәхәте. Җәйнең үз рәхәте, эшсез кешегә элек печәннәр дә аттыра, шулай бит, рәхәт чак. Җәй үзенекен мактый, мин эшләгәнне яратам ди, җал итүчеләргә, пожалуйста, кызынырга кояш та бүләк итәм ди. Опять-таки бу теге ялагайланадыр инде кояш, кояшка. Җәйдән соң бит инде барыбыз да көзгә керәбез. Көзгә керәбез, әйе, көз, көз әйтә инде. Җәйдә эшләдегез, тырыштыгыз, үстердегез, менә хәзер көздә җыясыз ди, көз көне сез җыясыз, мин яфракларны коям ди дә. Көз үзенекен мактый, менә ди, яңгырын да бирә, беренче карын да, беренче фотографияләрне кар төшә дип тә сөйлисез ди. Көз көне рәхәтләндереп җиләк-җимеш җыеп, кышкылыкка әзерләнәбез ди. Бу инде көзне тыңлап тора да, кыш, кыш әйтә, мин дип барыгызны да каплап куям. Ап-ак карларны көздә булган саплы сары яфраклы кап-кара сазларны, пычракларны ап-ак кар белән каплыйм да куям. Кар юрган була. Әйе, карны каплаганнан соң барыгызның да бөтен проблемасы да юкка чыга дип, кыш үзенекен мактый, мактана да мактана. Һәм инде кыш мактаганда яз башын кашып тора да, яз әйтә, нинди җебетеп бетерәм бөтен кышны ди. Яз Бөтен карларны җебетеп Әйе, бөтен, әйе, киреләнеп Юкка чыгара. Әйе, җәйгә аяк бастырам, чәчәкләрне аттырам, яфракларны ярдырам. Вообще шәп булачак яз көне ди. Һәм инде болар барысы да шәп була, барысы да үзенә күрә мактаналар, боларның барысын да кояш җыеп ала да, күккә болгап ата да, сез барыгыз да молодцы. Кышмы, җәйме, язмы, көзме, түләүләрегезне түләргә онытмагыз җыл буена. Син Рушат бер кабынып китсәң сүндереп булмый. Син Ришат күрсәтә дә. Бу молодец, бик матур сөйләде. Инде бу ахыр нәрсә бетә булып бетте. Налоговый инспекция булып чыкты, что ли бу? Юк, син менә бу әкиятне хәзер үзең монолог итеп камерага сөйләргә тиеш. Аңладыңмы, Рөстәм абый? Монолог итеп. Әйе, монда чөнки Аның нәрсәсе сөйлисең дә? Җәй килә дә, көз җитә. Көз җитә дә, кыш үтә. Яз җитә дә, яңадан җәйгә керәбез. Менә шушы монолог була. Рәхмәт. Юк, аның сөйләвенчә мин шулай аңладым. Барыбер мин Илгиз бер нәрсә аңлап бетердем. Әкиятнең исеме нинди иде соң? Бу татар халык әкияте. Кояш та бар янда. Кояш начальник булып чыга инде. Юк, бу татар халык әкияте кемгә бүләк дип атала. Һә! Рөстәм, эчтәлеген беләсең килсә, Әйе. менә шушы тапшыруны керәсең дә карыйсың YouTube'дан. YouTube'дан. Әйе. Ярар. Морале аңлашылмый бар монда. Нәрсә өчен? Бүләк бирер өченме? Юк, морале. Татар халык әкиятеме бу? Әйе. Барыбер син үстердең аны Юк, сөйләп. эшкә кермә, шаршы алмыйбыз. Әйе. Я, монда бит сразу төшеп калды, бүләк бирү турында сүз төшеп калды. Әйе. Кояш бит бүләк бирә. Әйе. Болай гына укысаң укы да тиз генә кешеләр өчен. Әйе. Булдымы инде? Арткарак басар, ник булып кулы аңлашып. Бу дип вакытта шундай. Кояш бүләкне бу дүртәүнең берсенә дә бирә алмаган дөнья йолдызларны ул күккә сипкән, әнә барыгызга да дигән. Йолдызларның елның бер фасылында да үзенә алмаган. Алар һәрвакыт язда, җәйдә, көздә, кышта балкып торалар күктә. Мораль такова, у природы нет плохой погоды. Мораль такова, шарлы. Рөстәм абый. Природы нет плохой погоды. Киттек дальше. Командалар белән таныштык. Инде үзегезнең командаларыгызга исем уйлый торыгыз. Ә без бәйге шоуны башлап җибәрәбез. Беренче бәйге ул сораулар. Тик сораулар гади түгел, ә хәйләле сораулар. Сез бөтенегез дә мәктәптә укыган кешеләр бит инде. Шулаймы? Әйе. Шуңа бу сораулар бары тик 7-8 яшьлек балалар өчен. Аңлашылды? Ага. Үзегезнең командаларыгызга исем уйладыгызмы? Уйладык. Сезнеке? Юмар. Юмар. Әйе. Ә нигә юмар? Юра, Марсель, Рушат. А, билгеле, туры килә, әйбәт, әйбәт. Ә сезнеке? Безнең инде күп ниләр булды, исемнәр, мунчасы бер кеше, без өйдә мунча ташы булгач, Әйе. ләүкәсе, ташы, тагын нәрсәләр. Тазыягы, комганы. Комганы да, суы, тегесе бусы. Уйладык, уйладык та Шомбай дип кушылдык. Ә нигә Шомбай? Чөнки Чаян журналында Шомбай дигән кеше бар. Бәйгене башлап җибәрәбез. Беренче сорау. Җавап. Рөстәм абый әле бу башламады. Әзермесез? Әзер, әзер, әзер. Һәр вакыт әзер. Страус үзен кош дип әйтә аламы? Әйе, әйе, әйтә ала. Ничек инде страус кош булсын? Әйтә алмыйм, җаным. Син әйтә аласың, бас, Рушат белмәде. Әйтә алмыйм, потому что сөйләшә белми бит ул. Дөрес! Көн белән төн арасында нинди охшашлык бар? Т хәрефе. Һәм Н хәрефе. дөрес! Ура! Яңгыр яуганда куян нинди яфрак астында утыра? Эй, эй, эй! Алар әйтә беренче бастылар. Өрәңге яфрак астында утыра. Нинди? Өрәңге. Ни, өрәң. Нинди? Өрәңге. Өрәңге. Юк. Коры. Өсте җүшәнгән, асты коры яфрак астында утыра. Дөрес! Менә. Рөстәм абый, өстәл янында нәрсә бик нык кирәк? Безнеке. Басмаган юл менә болай. Ә, Рөстәм абый җавап бирә, син басырга өлгермәдең. Рөстәм абый. Өстәл янында урындык кирәк утырырга. Юк. Урындыксыз басып ташлап була. Калак кирәк. Авыз. Дөрес! Кайсы вакытта куян ите тәмле була? Ач вакытта. Куян ите бәлештә тәмле була? Юк. Ач вакытта. Юк. Кыздырылган вакытта. Юк. Пешеп чыккач. Әз генә дөресрәк җавап түгел. Без аны нәрсә эшләткәндә, нишләткәндә? Дөрес, ашаганда. Басып әйтергә. О, менә бит әйбәт. Кайсы ай календарьда юк? Кайсы? Күктәге ай. Дөрес. Булар. Рөстәм абый, сиңа кайчан бернинди тавыш ишетеп булмый? Саңгырау булсаң. Саңгырау булсаң ишетеп булмый. Юк, юк. Аның ишетмәгәндә ишетеп булмый. Тавыш чыкмаганда. Дөрес, тып-тын булганда. Ач булса ята, тук булса торып баса. Мин. Юк. Юк. Юк, юк. Ач булса ята, тук булса торып баса. Ач булса ята, тук булса. Баз ишеге. Юк. Киләсе, киләсе сорау. Шар. Юк, киләсе сорау. Сыер ни өчен ята? Тамагы тук булганга. Юк. Утыра белмәгәнгә. Дөрес. Әйтеп торам бит, хәйләле сораулар исегездә калдырыгыз. Диңгездә нинди таш юк? Коры. Дөрес. Юк, ә мин кулына бастым. Кулны жумас. Ихтыяр белән тыңлагыз. Бер имәндә өч ботак, ботак саен өчәр алма. Барысы ничә алма? Имәндә алма үсми. Дөрес. Тикмә генә мәктәптә укытмыйсың икән син. Сорау бирә, ул җавап бирә. Дип тора, җавап итеп тор, без уйлап. Киләсе сорау. Теге якка син бер. Урманга нәрсә белән баралар? Җәяү. Балта. Юк. Утын төямичә. Юк. Урманга нәрсә белән баралар? Юл белән. Дөрес. Су кайда коры була? Карта мирада. Дөрес. Менә. Алманың яртысы нәрсәгә охшаган? Айфонга охшаган. Юк. Юк, юк. Балалар өчен сорау бу. Айга. Юк. Ярты алмага охшаган. Икенче яртысына охшаган. Рөстәм абый. Юк, юк, хәзер, хәзер, хәзер. Кемнең сакалын кырдырга акчасы юк? Кәҗәнең. Рөстәм абый микрофонга. Кәҗәнең. Дөрес. Кеше йоклый, төш күрә. Бер ягында юлбарыс, икенче ягында текә яр, өченче ягында диңгез, дүртенчесе ягында куе урман. Бу кеше ничек котыла? Уянгач. Дөрес. Сузылып ятканда беркемгә кирәк түгел, ә стенага терәгәч өстенә менәсең. Палас. Нәрсә? Паласның өстенә менәсең моны син? Палас өстенә. Стенага терәгәч. Баскыч. Дөрес. Кем яңгыр яуганда чәчен җүешләтми? Пеләш. Рөстәм абый, син моны белергә тиеш. Утырган теге якка. Монда бас бас бас. Җиңәбез, әйе. Җиңәргә кирәкме безгә? Син хәзер җиңдең инде уже. Соңгы сорау. Нинди сорауга бер вакытта да әйе дип җавап биреп булмый? Инде, хөрмәтле тамашачылар, бу сорауны сезгә бирәбез. Нинди сорауга бер вакытта да әйе дип җавап биреп булмый? Комментарийларыгызга языгыз, бәлкем бүләк сезнеке булыр. Шулай итеп, беренче бәйгебез ахырына якынлашты һәм инде бу бәйгедә юмартлар 13-кә 4 исәбе белән алга чыктылар. Юра. Молодцы, молодцы. Нәрсә борчылып утырасыз? Сезнең команда алга чыкты, ник сөенмисез? Картаябыз, малай. Балалар соравына җавап биреп булмый икән хәзер. Теге Рушат синнән акыллырак булганга борчылып утырасың. Рушат акыллы, Рушат укытучы ул, балалар укыта. Шуңа белә бөтен сораулар. Эй, сөйләнгән булалы. Ярый әле сезнең вакытта ЕГЭ булмаган. Әле мәктәпне һаман да бетерә алмас идегез. Менә шул ЕГЭ булмаганга бетердек тә инде бу. Икенче бәйгене башлап җибәрәбез. Икенче бәйге күрсәтәм мин сиңа дип атала. Брат, күрсәтәм мин сиңа. Бершәр команда катнаша. Сезгә сүз бирелә, сез шул сүзне ишарәләп, хәрәкәт белән күрсәтергә тиеш. Авыз эшләми монда. Команданың бер катнашучы аларны белергә тиеш. Театраль тел белән әйткәндә, пантомима. Крокодил уены. Ага. Киттек. Крокодил уены. Киттек. Шомбай командасы аңлап җавап бирүче итеп Айгөл Галиуллина сайлады. Айгөл, син әзер? Әзер. Рөстәм абый, күрсәтәсеңме хәзер боларга? Башлады. Самолет, Дөрес, вертолет. дөрес, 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 дөрес. Компьютер. Бүтәнрәк? Калькулятор, касса. Юк, компьютер дөрес. Акча. Бит инде компьютер бит инде. Ноутбук. Ноутбук, дөрес. Рөстәм абый? Хайван. Ни? Кош, кош, аккош. Маймыл, эт, сары. Ашап бетерә бу хат. Юк, юк, акула иде, акула. Рөстәм абый, вакыт. Әйбәт. Рөстәм абый. Автомат. Дөрес. Бас, бас. Елан. Юк, тукта, күрсәтмим. Маймыл. Берәрсе Рөстәм абый күрсәткәнне карап. Ни, ученый может. Ну, нәрсә эшли, ничек хәрәкәт итә алай бер? Күрсәт инде, бабай, әйбәт итеп. Сигарет чаба. Кенгуру. Страус. Юк. Динозавр. Бака! Бака! Әйтеп торам бит, минем хатын курканнан дип. Әйтмәдек соң. Йөзүче, акула, кит. Ну, йөзә торган әйбер акула, балык. Кармак. Дальше. Бер белмисеңме? Юк, алмашты. Елан иде. Сез һаман шул бер әйтәсез. Үзем күрсәтим әле шуны. Да. Дөрес, трактор. Нигезер рәхмәт. Дөрес, дөрес. Кенгуру. Белка, белка, белка. Тиен, тиен. Мәче, мәче. Песи. Барсы бер. Вакыт. Менә, менә. Менә бака, баканы болай күрсәтә. Тракторда да шул. Менә бакамы инде бу? Менә бака. Ва, ва, давай. Менә бака. Нәрсә? Бу. Нәрсә, нәрсә бу? Бака. Акуладан башлап. Менә сикерә. Крокодил. Беренче, беренче Юк, күрсәтә баканы. Крокодил. Акуладан Заставка дөрес ди, Син бит менә болай күрсәттең, менә болай күрсәтергә кирәк. Барый абый. Син бит болай, olsa. Болай ди. Смотря не крокодил. Утырыгыз. Instagram итте уйладым. Миндә салам полицияләр Салам полицияләр Син обук димесен. Юмарт командасы Рушат Зиннатовны сайлады, чөнки ул үткән бәйгедә иң күп җавап бирүче булды. Син әзер? Кичәдән бирле. Сез егетләр әзер? Әзер, әзер. Киттек. Дискотека. Поездда бара. Дөрес, дөрес, Локомотив. дөрес. Паровоз. Паровоз, әйе. Дөрес. Кувалда белән нәрсә кага? Ну, кем? Кем кага? Марсель. Юк. Хөрәк. Кузнец. Дөрес. Олимпийский уеннарда чемпион мин. Җәядән атам. Әйе. Ук, ук белән атам да. Мин атам. И герой. Юк, алмашты. О. Иван Дурачок. Дөрес. Бусы мин. Я, я тавыш керде дөрес түгел. Чынланмый. Утырам да йөк калдырам. Пирамида ен. Юк. Урында. Дөрес. Мин канатам, печән чабам, авылда. Әз генә. Фермер. Авыл кешесе. Дөрес түгел. Дворник ие. Моның глюкоза шундай. Супермен. Спайдермен. Человек-паук, дөрес. Человек-паук. Хисләргә бирелеп, шып кайтып китте. Субашка. Кош. Юк. Күбәләк. Дөрес. Моның глюкоза шундай. Бик зур калган чебурашка. Дөрес. КамАЗда бара. Юк. Водитель. КамАЗист. Экскаваторщик. Мин. Да, да. КамАЗ. Дөрес, КамАЗ. Е, вот. Миңа ник күрсәтәсең үзе турында? Балерина. Дөрес. Менә бусы. Сүзләре беттеме? Барма. Бусы да утыра. Бу, хәзер әйтәм, бу хайван. Бу горилла. Орангутан. Я. Я, маймыл. Бака. Я. Я. Әйе. Бака түгел бит, кая нинди бака, менә. Син бүтән әйбер күрсәтмә. Ну, шул ук инде почти. Нәрсә күрсәтә инде? Бака эштән чыкты. КамАЗ дигәндә сиңа мәзәк сөйләп китәсе килә. Психиатр ике янына икенче психиатр керә дә, беләсең, миндә шундый чирле бар ди, үзен КамАЗ дип йөртә ди. Икенчесе әйтә, дәвалап чыгардың мысы? Нәрсә, дурак что ли аны дәваларга? Ул әйтә, авылдан КамАЗ дип продукты ташый ди. Үзен КамАЗ дип йөртә. Икенче бәйгедә юмартлар тагын алга чыктылар. Мин бу командага күчәм. Рөстәм абый, ой да якты уенны без өчен уйнады бу. Алар синең бакаңны сразу таныдылар. Димәк, бакамы бу дип? Өченче бәйгегә күчәбез. Өченче бәйге ул музыкаль разминка. Татарча әйтмешли, көйле күнекмәләшү. Катнаша ике команда, бер команда икенче командага сораулы җыр белән сорау бирә. Бара нәрсә язган? Җырлап сорау. Катнаша ике команда. Бер команда икенче командага сораулы җыр җырлый, икенче команда җыр белән сорау кайтара. Җавап кайтара. Җавап кайтара. Җавап кайтара. Бер җыр, бер балл. Аңлашылды? Мин сезгә җырлар әзерләп килергә дип әйткән идем. Әзерләп килдегезме? А вот как же, конечно. Бер җыр, бер балл. Әйбәт. Дөрес, дөрес, Рөстәм абый. Киттек. Кайсы команда башлый? Без. Әйдәгез. Ярар, үзем генә башлыйм. Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Җырла, җырла дип әйтәсез, сезгә нинди җыр кирәк? Сорау булды. Ха. Әйдәгез, дуслар, җырлыйк бергә, иң матур җырларны сайлап кына. Иң матур җырларны сайлап кына, яшик бу илләрдә сайлап кына. О, шәп. Икенчесе. Шымайлар, хәзер сез сорау бирәсез. Әйдә, Рөстәм абый. Эх, дусларым, дусларым ла, дусларым, дус ишләрем. Эх, дусларым, дусларым ла, дусларым, дус ишләрем. Душ, так, душ. Дуслар булса бу дөньяда яшәве җиңелрәк. Дөрес, дөрес. Дөрес, шәп, шәп. Так. Сездән сорау. Нәрсә булды сиңа бүген? Бүлмәмдә генә ни пошым? Сорау яңгырады. Җавап. Бер, ике. Хәзер. Сорама хәлләремне. Әйтә алмыйм беркемгә дә. Күземнән яшьләр тама да тама. Әйтә алмыйм беркемгә дә. Бу балтачлар бер-берсе белән шулай сөйләшә икән. Сездән сорау. Уф, тала, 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 тала ике беләгем. Нигә тала, нигә яна икән минем йөрәгем. Уф, уф. Уф, танымам гомерләр яз кебек үтәр, шал чәчен күрсәң дә, уф, танымам. Аның икенчесе бар. Ой, ты корушка парана, ты за полем ищи Ивана. Сездән сорау. Әйдә син, әйдә. Ага. Ник ул кадәр тилмертәсең? Килеп китсәң, ни була? Булды, булды. Барам, барам яныңа син көт кенә. Хей, хей! Әйбәт урыны булды. Сез, сез сорыйсыз, әйе. Әйдәгез. Мин сине шундый сагындым, беләсең микән шуны? Әкрен генә сиздермичә яшьлек гомерем үтә. Дөрес, Күңелем берлә картаймый һаман да сине көтә. Суда, суда, суда йөзә аласыңмы? Мин сине күрми түзә алмыйм, ә син түзә аласыңмы? Мин генә аларга карап җырлыйм. Якташ, якташ. Кемгә карап җырласам инде? Бүтәннәргә калса яла. Әле дә син бар әле бәхетемә, әле дә син бар әле дөньяда. Яхшы җавап. Сездән сорау хәзер. Оренбург чиләбе, пешә кура җиләге, сине кемне уйлап яна микән, аның ярсу йөрәгем. Оу. Бик кешеләр булды бу. Шәп, шәп, шәп. Марсель белән җавап. Карик, Закария, Закария. Ая, минем башка шул гына. Әйбәт, әйбәт. Шәп, шәп, нәкъ шул, әйе. Сездән сорау. Әйдә шуны машина. Давай, Гонча. Бик каты җырса кебек чыкты. Әйдә, әйдә. Син баш кышларда әйбәт Гончада. Кайларда йөрисең, кемнәрне күзлисең, мин барлыкны белмисең мәллә? Әйдә, әйдә, җырла, җырла. Мин эзләдем каладан, син эзләдең даладан. Кайда сине бәгырем, сине таба алмадым мин. Кая җырла, Рушат, кайда җырла? Таба алмайлар. Телефон урамда. Сездә. Ә син кайда, кабахәт, йөрисең эзләп рәхәт. Кочаклама, яратмыйча, яратмыйча, кочаклама. Өченче бәйгегә безнең артистларыбыз бик каты әзерләнеп килгәннәр. Шулай итеп, бу командада, бу командага да балл биреп булмый, чөнки уртак. Килсәм, килсәм. Хөрмәтле артистларыбыз, бәйге шоу буенча нинди фикерләрегез, канәгатьмесез, тәкъсирләрегез ниндирәк? Рушат, синнән башлыйк әле, бу команданың иң теге аксакалы дип әйтеп була, сары сакалы дип әйтеп була. Юк, иң акыллы кешесе. Әйе. Синнән башлыйк. Бәйге бик ошады, рәхмәт чакыруыгызга. Дөрестән дә булмаган баш миләре кайный башлады. Сезнең сораулардан рәхмәт. Безгә бик ошады. Булганыңа рәхмәт. Килгәнеңә рәхмәт. Марсель, Безнең инде бик каты кайнап тормады. Сиңа күбрәк уйларга туры килде. Без инде шул әзрәк җырлап, хәрәкәтләнеп. Миңа да ошады, рәхмәт чакыруыгызга. Менә Чаллыдан кичен сезгә килдек. Бик күңелле аралашу булды, рәхмәт. Әле кайчан болай җөрүләйм сине? Әйе, әйе, килешәм. Менә яңа коллегалар белән таныштык. Бик шәп шоу дәвам итсен. Мондый бәйгеләр кирәк, татарда бигрәк тә. Рәхмәт, Юрий. Саф татар җегете Юрий. Бер сүз урысча беләсең син әле. Татарчасы матур чыга бит. Нәкъ шулай. Шамай командасына сүз бирәбез. Икенче чыннан да зур рәхмәт инде менә коллегаларыбыз әйтеп китте. Бик матур тамаша, алга таба да үссен, алга таба да бу тамаша кайнасын. Шушы тамашага килеп үз якташымны күреп, Я, Балтачлар бит мишәрләр сыман. Без Балтачлар, Балтачлар привет. Балтач привет. Әй, бар. Әйгел гел. Юлы белән килешәм, чыннан да монда шундый яңа талантлар белән танышырга мөмкинчелек бар. Миңа бик күңелле булды бүгенге уен. Рәхмәт сезгә. Татарстанның ат казанган артисты Рөстәм Рахманкул Козгыщинский. Рәхмәт. Алай бик мактамасам да була инде, чынлап та минем үземә дә бик ошады. Чөнки бер үземә менә шушы матур яшьләр белән утырып мине әзрәк яшәртеп җибәрде. Инде ул яшьләр арасында акыллы яшьләр булу мине тагын аны карап менә. Рөстәм абый комментарийларда яздылар, сине сорап. Шулай менә инде. Мунча ташының өлкәннәр ник чакырмыйсыз дип. Бик ешрак карагыз Бәйге шоу программасын. Алып баручы Илгиз. Мин катнашкалыйм, дуслар. Барыгызга да рәхмәт. Һәрвакыт менә шулай бергә аралашып торыйк, матур, сәламәт тормышка, сәламәт тәбигатькә туеп бу тормышта бергә матур-матур яшәргә насыйп булсын барыбызга да. Исәнлектә очрашканча кадәр. Бик шат. Рәхмәт барыгызга да. Инде бүгенге бәйге шоу проектының җиңүчесен әйтер вакыт та килеп җитте. Һәм бүгенге бәйге шоу проектының җиңүчеләре ул Юмор командасы! Бу әлбәттә бары тик бәйге генә. Шулай дус һәм тату булып яшик алга таба да. Нәкъ шул теләкләрне сезгә дә телибез безнең яраткан тамашачыларыбыз. Сәламәт булыгыз, безнең каналга язылмаган булсагыз, язылыгыз, лайклар куегыз, комментарийлар языгыз. Ә без сезнең белән саубуллашабыз. Гафу итегез, Рөстәм абый һаман бака күрсәтеп йөри тегендә. Вакыт килеп җитте, сезнең җавапларга бездән җавап бирү. Үткән чыгарылышта сезгә сорау биргән идек, моң сүзенең тәрҗемәсе ничек дип. Әлбәттә, бик күп сораулар булды. Рәхмәт барыгызга да безнең белән булганыгыз өчен. Ә чынлыкта да моң сүзенең тәрҗемәсе ничек? Күренекле татар язучысы, журналист Рабит Батулла былай дигән. Моң сүзенең тәрҗемәсе юк, ул безнең татар милләтенә хас тойгы дип әйткән булган. Иң беренче дөрес җавап биргән безнең подписчик дип әйтсәң дөресрәк булыр. Ул да инде Рәмзия Миннебаева. Моң сүзе урысчага тәрҗемә ителми, моң сүзе татарда гына бар дип әйткән булган. Димәк, шушы Мунча ташы китабын сезгә озатабыз. Бу бүләкне алыр өчен безнең аста язылачак почтабыз, шул почтага үзегезнең адресларыгызны, контактларыгызны җибәрегез. Без сезгә аны почта аша җибәрербез. Инде комментарийлар буенча күбрәк комментарий язсагыз, безгә шул хәтлек рәхәт булыр. Чөнки безнең арттан этеп тормасаң, эшлисе килми бит. Сез комментарий язган саен безнең күбрәк эшлисе килә. Эшлисе килә дигәннән, безнең менә шундый подписчик бар, Фәнүзә Низамова. Ул безгә һәрвакыт күп итеп комментарийлар яза, рәхмәтләр әйтә, былай эшләгез, бүләк берәү генә буламы дип. Инде Фәнүзә апа, сезгә дә бүләк җибәрәбез. Сез дә шулай ук безнең почтага адресларыгызны, контактларыгызны җибәрегез. Сезгә дә бүләк җибәрәбез. Иң актив безнең подписчик булганыгыз өчен. Инде сезгә, хөрмәтле тамашачыларыбыз, сорау, нинди сорауга беркайчан да әйе дип җавап биреп булмый? Җавапларны көтәбез. Булды? Юк, син бит әйтмисең. Булды? Ранурның крокодилын алай күрсәтмиләр бит инде. Нишлисең син, ә?